Бәхет һәр саҡ һуңлап килер ҡунаҡ. Килеп инә табын таралғас, тик көтәһен көтөп арығас та, бәхет өсөн генә яралғас. Көтә белгәндәргә лә һуң түгел, йәшлек кенә көтөп тормай шул. О, Альвира, һин дә Рәми Ғариповтың ижадын яратаһың икән. Әлбиттә. Йәшлек көтөп тормай шул. Ә бына беҙҙең тапшырыуыбыҙҙы һағынып көтөп тороусылар бардыр тим. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле ватандаштар. Эфирҙа башҡорттар. Достар, беҙҙең флешмобта ҡатнашығыҙ. Видеоларда социаль селтәргә Башкир лайф, Башкирым быть модно, Тамырын ҡайҙан тигән хэштагтарма һалығыҙ. Сәлам барығыҙға ла. БСТ каналындағы Башҡорттар проектындағы Башкирым быть модно тигән проектҡа ҡушылам, флешмобҡа ҡушылам, шуға һеҙгә лә тәҡдим итәм. Ошолай итеп хәситәләр, селтәрҙәр үреп элеп кейергә була, саманса кейемдәләр. Сит өлкәлә көн иткән милләттәштәребеҙҙең йәшәйеше хаҡында яҡыныраҡ белгән һайын, уларҙың рух ныҡлығы, милләт тип яныуҙары шул тиклем һоҡландыра. Туған яҡта ситтән йөрөгәндә, туған ерҙең ҡәҙерен нығыраҡ беләһең шул. Ризыҡтарың ситтә булһа ла, тупрағың ситтә булмаһын. Хамар өлкәһендә тантаналы рәүештә Халыҡтар дуҫлығы паркы этнографик комплексы асылды. Төбәктә йәшәгән халыҡтарҙың үҙенсәлектәрен сағылдырған 20 музей Куйбышев районының Валгар биттәһендә төҙөлгән. 12 гектар биләмәлә ихаталар урынлашҡан милли йорттар һәм ғаилә менән ял итеү өсөн майҙансыҡтар булдырылған. Нальчикта билбау көрәше буйынса Рәсәй чемпионаты тамамланды. Башҡортостан спортсылары бөтәһе 9, 5 алтын, 3 көмөш һәм 1 бронза медал менән ҡайтты. Бөтә призерҙар да билбау көрәше буйынса донъя чемпионатына юллама алды. Ырымбур ҡалаһында Каруан һарай мәсетендә асыҡ ишектәр көнө булды. Тантаналы сара Крупская исемендәге өлкә универсаль ғилми китапханаһының конференциялар залында үтте. Ырымбур өлкәһенең дәүләт архивы әҙерләгән Каруан һарай Ырымбурҙың архитектура ынйыһы кисә бөгөн иртәгә тигән архив документтары күргәҙмәһе ойошторолдо. Силәбе ҡалаһының 88-нсе һәм Мейәстең 99-нсы балалар баҡсаларында өлкән йәштәге балалар өсөн башҡорт төркөмдәре эш башланы. Әйе, ситтә тыуған яҡ тел ҡәҙере нығыраҡ беленә шул. Һәм нимәһе ғәжәп, телде, тыуған яҡты, тарихты белеүгә ынтылыш шулай уҡ юғары. Эйе, тәбиғәткә ҡаршы барып булмай шул. Яңыраҡ Силәбе өлкәһендә белем төбәгара мәғариф фестивале үтте. Ул Башҡортостан менән Силәбе өлкәһе араһындағы хеҙмәттәшлек тураһындағы килешеүгә таянып атҡарылды. Уны Башҡортостандың фән һәм мәғариф министрлығы Башҡортостан тыуған яҡты өйрәнеү йәмғиәте менән берлектә ойошторҙо. Силәбе башҡорт балалары сарала шул тиклем ихласлап ҡатнашты. Силәбе өлкәһенең Арғаяш районы Бәжекәй мәктәбе уҡыусыһы Сафия 3-нче класҡа бара. Ул яҡшы уҡый. Иң яратҡан дәрестәре математика, музыка, рус теле һәм башҡорт теле. Әммә төбәк башланғыс кластар өсөн туған телдәге уҡыу аспекттарына ҡытлыҡ кисерә. Арғаяш урта мәктәбе Силәбе өлкәһендә милли мәктәп булараҡ билдәле. Әле бында ата-әсәләр балаларына туған тел уҡытыу яҡлы һәм уҡыусылар ҙа ҙур ҡыуаныс менән башҡорт телен өйрәнә. Хәйерле көн, хөрмәтле уҡыусылар. Тимәк, беҙ һеҙҙең менән квест эшләйәсәкбеҙ хәҙер. Уның өсөн ошо ссылка буйынса ғына үтәсәкбеҙ һәм беҙҙең белем дигән квест асыласаҡ. Башҡортостан Республикаһында алдынғы һәм инновацион технологиялар ҡулланып белем биргән һәм үҙҙәренең күрһәткестәре менән айырылып торған инновацион мәктәптәр эшләп килә. Мин уйлайым, бөгөнгө фестиваль ваҡытында ҡатнашыусылар үҙҙәренә кәрәкле мәғлүмәттәр алып, ваҡыттарын фәһемле һәм матур итеп үткәреп ҡайтыр тип ышанабыҙ.
Уку йылы башланыр алдынан Силәбе өлкәһенең Аргаяш районында белем төбәкара мәгариф фестивале үтте. Ул Башкортстан һәм Силәбе өлкәһе араһындагы хезмәттәшлек турында килешү сектарында оештырылды. Кылый, Бәҗәкәй, Яраткыл, Корман, Дәрбиш, Куйһары авыл мәктәпләре укучылары катнашты. Балалар карагыз әле, башкорт халкында түшелдеректе кызыл төстән яһагандар. Чөнки кызыл төс изге төс саналган. Ялтыр тәңкәләр менән, төрле ташлар менән бизәгәннәр. Сарала мәктәп укучылары өчен офталык дәресләре оештырылды. Республиканың алдынгы интернат тибындагы мәктәпләр үзләренең юнәлештәре, белем бирү программалары белән таныштырды. Бүген бөтә Аргаяш районынан иллеләп бала йыелган, улар шат ошо фестивальдә катнашуларына. Был безнең Аргаяш районының балаларына Башкортстан Республикаһының инновацион мәктәп-интернат гимназияларына инергә мөмкинлек бирә. Укытучылар килделәр, уендар оештырылды. Фестиваль ысынбагыдагында ул белем байрамына әверелде. Чөнки гимназиядан килгән укытучылар, белгечләр үзләренең һөнәрләрен, яхшы тәҗрибәләрен күрһәттеләр. Фестиваль укуда йылы дәвамында күрше төбәкләрдә тагыла дәвамын аласак, Свердлов, Оромбур, Ханты-Манса автоном округында үткәрү каралган. Ата-әсәләр исеменнән рәхмәтебезне Башкортстанга белдерәбез. Безнең Аргаяш районында ла һәм гомумән өлкәле мондай тәҗрибә беренче тапкыр. Та килгез без сиңа электродтар электрдик. Куям, токандырам. Ике кулыңды ла көсәндер әле. Инде бер кулыңды ебәр, икесе кулыңды көсәндер. Ана, окей дигән хәрәкәт килеп сыга. Ошо масканы тутып карайык әле, күтәреп. Опа, молодец. Хал урынына. Халмыгыз. Кулыгызды берегез. Тоттымы кулды? Бүгінгі шындай конференция зур азым эшләне тибетик. Нигә тәң күп ата-әсәләр, укытучылар тибетигендә мондагы Башкортстандагы хәлде белеп, мондагы нинди прогрессивный эшләр эшләнгәнен күрделәр. Элек 4-нче курста эшләй алган студентлар проектларын хәзер балалар 7-8 сыйныфта ук башкара алалар, чөнки мына цифровизация ул бөтә ошо ысулларда еңеләйтә. Мәктәптән башлап үзләрен төрле һөнәрдә таба алалар инде. Белем акция секторында Силәбе балалары Башкортстанның үсле мәктәпләре белән танышты. Аргаяш, Коншак районнарына менә ошондай башкорт теле дәреслектәре уратылды. Башкорттар, Коншак башкорттары, Коншак башкорттар хамагы. Может, приемный? Ошо көндәрдә Красноармейский, Сосновка һәм Сыбанкул районнарына улар күрәсәк. Был Өлештең башы. Уралағай, бүгін біздің студияға бик ардаклы шәхес килә тинләр мөхәррирҙәр. Беләһегеҙме кем? Кем ул? Нәҫел тамырҙары Мең ҡәбиләһе башлығы Ҡәнзәфәр бейҙең Дистан исемле улына барып тоташа. Тимәк, Мең ырыуы варифтәре. Улай ғына түгел. Юрист, Бүздәк районы буйынса мировой судья һәм туған яҡты өйрәнеүселә ул. Бик яҡшы. Тимәк, тарихи факттар ентекле тикшерелгән, рәсми ҡағыҙҙар менән нығытылған тип аңларға кәрәк. Ҡаршы алайыҡ ҡунаҡты. Ғүмәр Мәхмүт улы Әндәрйәнов, Бүздәк районы буйынса суд участогы мировой судьяһы, юрист, тыуған яҡты өйрәнеүсе. Сығышы менән Бүздәк районы Ҡыҫҡа йылға улынан, Меңдәрҙең һарайлы Мең ырыуы вәкиле, данлы Ҡәнзәфәр бей тоҡомонан, тарихи, юридик темаларҙы яҡтыртҡан бихисап мәҡәлә авторы. Ҡыҙыҡһыныу даирәһе, Үҙнә Фельеве, шәжәрәһе, ауыл һәм ырыу тарихы. Ғүмәр ағай, рәхим итегеҙ беҙҙең тирмәгә. Әйҙәгеҙ тирмәгә үтегеҙ, түрҙән үтегеҙ, рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ.
Нисек килеп еттегез? Аллага шөкер, әйбәт кенә. Гомәр агай, мине туган якты өйрәнүчеләр аптырата бер яктан. Сөнки төп эштән тыш тарихи кагызларда, архивларда сыкынып утыру авыр түгелме һәм барыһына ла нисек өлгермәк кирәк? Ул бит инде үзенә башка бер теге хобби, шир кебек. Без аның белән уже ширләгән краеведлар, исследовательләр дип әйтәйек инде. Вакыт булган сайын кемдер балыкка йөри, кемдер охотага йөри бит инде. Менә минем күп кешеләр китап укый, интернетка кирип китә. Хәзер инде җиңелрәк, хәзер күп нәрсәне интерактивный архивлар бар бит инде. Менә переписларны керттеләр уже интернетка. Шуңа хәзер җиңеләйде, хәзер кешеләр. Ну, барыбер дә шыкымайчы, эзләмәйче табып булмый инде. Кыска елгалар улар каңлылармы? Юк, без каңлыларның җирендә утырабыз. Без үзебез мең руына керәбез, мең башкортларының сарайлы меңнәрдә диләр. Безнең белән бит инде шул бер авылда суби меңнәрдә бар. Хәзер дистан суби мең дип әйтәләр. Һез шәҗәрәгезне нисә буынга тиклем өйрәндегез? Сорау, конечно, бик ни. Интересный дип әйтәйек. Менә үземнең төп шәҗәрә минем Урдаш бидән үк бара. Ул бит инде Чингисхан заманында яшәгән кеше. Урдаш бидән минем Нурланга әле мин 20 генә буын җыйдым. Аның арада где-то 150-170 еллар җитмәй. Һез касан менә шул шәҗәрә менән кызыкына башлаган? Була инде мин архивларда йөрдем, чыкдым. Ну анда бит инде архивта теге кайда типтәр язылган, кайда сызып татар язып куйганнар, кайда башкир припущенник, кайда башкир вотчинник. Бер описта бер төрле, бер переписта икенче төрле дигәндәй. Шуннан инде безнең Буздакта 2007 елны татар мәҗлесе, собрание татарских мурз дип атала бит инде, татар мәҗлесе үтте, 15нче татар мәҗлесе. Шунда Кудашев Ринат агай Москвадан кайткан. Шул кешегә мин бардым да, мин әйтәм шулай. Кудаш би белән Дистан би бер туган булганнар. Сез шуның турында бер нәрсә беләсезме дим. Ул әйтә, без ди Кудашевлар татарлар мурзалар ди, сез ди башкорт биләренә керәсез ди, сез башкортлардан эзләгез дип, мине этәргәч биреп берде инде бу. Шулай башланды минем эшем инде. Гомәр агай, сәйсез утырыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт итегез. Санаяктар бик матур үзенчәлекле бит. Бу шәй наборының аның тоже бер историясе бар. Бу минем Шакир Квартейның калган семейный реликвия дигәндә кумарткы. Бу безнең нәселдә сакланып килә. Минем әтәй Махмуд Шакир улы исән чагында биреп калдырды. Сакласа улым син сакларсың дип. Бу революция хәтле чыккан Кузнецовский фарфор. Менә аның сәяси үткәч төбен карарбыз. Аның астында двуглавый орел, тамрук кошы диләр бит инде. Менә царский знак, герб. Мин инде әле булса да аптырайым, ничек безнең квартирләрне, әтәйләрне шушы шәйни наборы өчен генә дә репрессиягә эләктермәгәннәр дип, потому что царский знак коммунистлар вакытында запретка куелган бит инде ул. Әле генә килеп чыкты бит инде безнең яңадан менә шу тамрук кошлары. Гомәр агай, һезнең һөйләшүегез кызык кына, һез нинди диалектта һөйләшәгез? Альберасылу безнең тел чынлап үзенчәлекле ул. Көньяк, көнчыгыш диалекты диләр бит инде. Западный диалектлар, Белебей диалекты да диләр. Әмма ләкин безнең бу телгә безнең бит инде анда чиста итеп башкортча сөйләшкән урылар да бар менә шул көньяк көнчыгышта. Әмма ләкин менә безнең Буздак, Благовар тирәләрендә менә безнең менә шушылай сөйләшәбез. Чөнки дә безнең укытуда татарча булган. Әйтәләр бит инде 3 буын татарча укысаң, телеңне югалтырга да була дип. Шуннан инде безнең укытучылар барда менә Благовар районы, элек Благовар районы булмаган, Буздакка кергән Каргалы төмәннәре, төмән морзалары, Темниковский уезддан килгән төмәннәр дип атала бит, шуңа төмән мишәрләре. Алар барда укытучылары, алар барда укымышлы булган бит инде. Менә шулар үзләренең телендә безне укыттылар. Аларның үзләренчә бер тел, татар, башкорт, урысны бергә кушып, менә бидрә дип сөйләшәбез без. Ведро урынына, например, да. Менә шундый нәрсәләр бик күп инде бездә. Менә безнең әтәйләр уже укыган бит инде татарча булса, безнең картайлар менә Шакир картайлар, Әндәрҗан бабайлар, аларның аталары, аларның нәселләре элек сөйләшкәннәр башкорт телендә. Западный якта диек, районнарда менә как раз башланды безнең самоопределение, идентичность. Һәрбер семьяда, һәрбер гаиләдә хәзер уйлыйлар, без кемсең, ничексең?
теге төптә кіріп кетсең, мен бит инде переписларда күп йөргәч, күп кеше менә бәхәсләшә инде, төмәнәрчә әйткәндә спорлаша. Менә без татарлар да, без тегеләй дә, без татарлар. Ну, ничек татар буласың син, если син төптә переписны күрмәгән кешеләр әйтә аны главный. Мин бит инде переписларда күп йөрдем. Менә әлеге переписларда язылган башкир вотчинник, соңгарак язылган башкир припощинник, анан соңгарак язылган типтәр. Анан типтәрне сызып атканнар да татар. Мин буларны күрдем, мин үзем әйтәләм буларны. Мин үземне үзем беләм. Теге бер кемгә дә приписаться итеп йөрмим, башкорт булам дип, миңа бер инде льгота килә дип. Миңа бер инде льгота килми, мин все что добился, я уже добился. Миңа уже җиткән ул. Әмма ләкин кеше үзенең тамырын белергә тиеш, шәҗәрәсен белергә тиеш. Башкорт бии нәселеннән, мин тем более башкорт бии нәселеннән. Ябай башкортта түгел. Белә торып, мин ничек үземнең ата-бабаларына сатлык булайым, ничек мин үземне башкорт дип әйтмәйм. Менә әле безнең гаиләдә берсе әйтә мин татар ди, берсе әйтә мин башкорт ди. Даже менә энекәшләр, агайлар арасында да менә шундый безнең әле бәхәсләр бара әлеге көндә. Гомер Мәхмүтуллы, бына бик фәһемле, кызыклы әңгәмәгез өчен, телевизия карашлары таныштырганыгыз өчен, шундый фактларга таянып, асыштар эшләгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар теләйбез эшләрегездә. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Гомер агай, хәзер безнең тапшырудың йолаһы буенча флешмоб яздырайык. Мин үзем Гомер Мәхмүтуллы Андарьянов булам, Кыска Елга авылыннан, Буздак районы. Мин 1000 башкортларына керәм, 1000 башкортларының сарайлы 1000 руы булабыз. Мин үземне башкорт итеп тоям, кура яратам, кубызда уйный башладым шушы 60 яшькә җиткәч. Кан тарта, теге тарта диләр бит инде. Менә шул кан тартадыр инде, нык якын миңа менә шу башкорт җырлары, башкорт моңнары, кубыз, курай моңнары. Хәзер селфи эшләйек. Елмаегыз. Уралагай, бигрәк күпше төшелдереттәр әйеме? Әйе шул, безнең якта уны хакал дип тә йөртәләр. Икенче төбәктә иһә селтәр, яга, хәситә дип тә атайлар. Ышанударга ярашлы кешенең яне калкан биде эргәһендә урынлашкан. Шугала муен астында изге көстәр үтә алган өчен инеү урыны калдырылырга һәм сихырдан бетеү, бидәк, мәрген, тәңкә күк хак куйлырга тиеш булган. Ягъни бидәвиз буларак кына кулланылмаган төшелдереттәр. Юк, әлбиттә. Милли кием халыктың эске булмышының сагылышы. Һәрбер бидәк бидәвиз асылына олы мәгънә һалынган. Безнең ата-бабаларыбызның буаттардан буатка күсәк кигән кымарткылары минең өстемдә. Менә мин киеп йөрим шуларны горурланып. Башкорт халкының киеме ул минең өчен паспорт һәм ул безнең милләтебезне күрһәткән йөзебез дип әйтә алабыз. Киемдең сагылыгы, үзенчәлеген иң тәүдә без катын-кызларның киеме аша билдәләй алабыз. Мәсәлән, мин бүген киеп торган шул күлдәк һәм селтәр дип әйтәбез. Был Уралар ягы, Әбиялил, Баймак, менә шул якка хас. Аскын якларында менә шундый элекке акчаларына көмеш тәңкәләрдән күкрәксә тегелгән. Ул күкрәксә хатын-кызның төрле сирләрдән дә саклаган, төрле зәхмәттән дә саклаган, күз тиюдән дә саклаган. Башкорт хатын-кызы үзенең бөтә байлыгын үзендә йөрткән. Ул көмеш беләзектәр кулга пәрдә булса, алка һәм башка шулык бидәвестер ул йөзгә пәрдә. Шунлыктан бер яктан ул бай да күренгән, икенче яктан ул сит насар күзләрдән, сир зәхмәттәрдән дә хакланган. Күйеүгә чыкканда бидәвестәре, бай кызларның бидәвестәре булган. Кулакасы, хакал, кушъяулык инде. Менә мин күйеүгә чыкканда үзем кушъяулык менән чыктым. 79 ел мине фатамда алдылар да кушъяулык яндырып сеңдәтеп озаттылар. Мәгънәһе шул, парлы тормышка аяк басканда кушъяулык кигәндер. Менә минеке куш.
Безнең якларда хатын-кызлар алъяпкычсыз йөрмәгәннәр. Ул эшкә булсын, менә бу кара төстә, әмма ул шигелеп эшләнгән. Ул кара төстә булгас аны күбрәк эшкә кигәннәрдер инде. Һәм һәрбер менә кесәсе дә сигелгән, күкрәге дә сигелгән, итәге дә сигелеп эшләнгән. Алар иренмәгәннәр. Эштә дә, ашта да матур булып йөрергә тырышканнар. Бу алъяпкычка инде 100 ел тоже бардыр. 100 елдан ашу ул барыбер шулай ук менә матурлыгын үзенең саклаган. Безнең Илеш районында ошо үзебезнең төньяк-көнбаш башкортларының киемен без әле яңа гына өйрәндек, уны эзләп алдык. Безнең ысынлап та бер киемебез дә юк иде. Сез каптарда булган, идеүдәр, алма, идеү түшелдеректәр, бөтен нимәләрдә ушлар безнең булган, әмма улар инде бина тарих менән заман сага әйләнеп китеп югалып беткәннәр. Безнең камзуллар сакланган, укалы камзуллар диеем инде. Менә аларның шундый тегелеше дә бик үзенә генә безнең якка гына хас. Бәлкем ул төрле якларда да бардыр. Но безнең менә Аскан районында шушындый укалы камзуллар кигәннәр. Менә минең өстемдә дә шушындый укалы камзул. Ул бик бүгенге көндә модалы диеек инде. Бундай камзулны хәзер тектиреп кисәң дә, аны урамга киеп сыгарга да мөмкин. Каревел районында һәм Аскын районында күлдәктәр бик айырылалар. Уның беселеп тегелеше һәм биҙәлеше бөтөнләй икенсе. Ул онда бик күп әйтергә кәрәк перламутровый төймәләрде улар арткы өлешендә бик күп күлдәктәре йыйырып, шунда бик матур дизайндар эшләп, хәзерсә әйткәндә инде. Был Әвелкен авылындагы Хәдисә апайымның туй күлдәге. 49-нчы елда үз кулыман теккән. Менә монда тәңкәләр бар бит. Шул тәңкәләрдә бит бала вакытта аның ике кызы булды, Әнисә, Хәйрниса, әхирәттәрендә. Шул күлдәктән, камзулдардан тәңкәләрде борып алып, магазинны торгаяк. Фотолардан карап, Илеш Дүртиле Кушнарин сакмагычыктарында кийгән ошондай катын-кыздың бик матур биҙәкле ошондай дәвер хәстәһен үҙебеҙгә тергеҙергә булдыҡ инде. Ул ҡыҙыл төстән булырға тейеш бит инде, һәм замансан тәңкәләр менән эшләнгән. Башҡорт милли кейеме беҙҙең өсөн инде ул иң беренсе сиратта тарихты өйрәнеү, изге кейем һәм инде үҙебеҙҙең юғалған, ҡайҙалыр менән онтолоп ҡалған әйберҙәрҙе бүгенге көндә тергеҙеү. Күп осракта сәхнәдән күреп, артистлар нинди кием кигән, аларны сүрәтләп, инде копировать итеп, күпләр үзләренә тегергә тырышалар милли кием дип сыгарга. Әйткәндә инде ул сәхнәдә кигән киемнәр әзрәк халыкныкыннан айырыла. Әгәр дә һин үҙеңдең тамырыңды белмәйенсә, һинең төбәгеңә хас булган традицион өлгөһөн белеп, текмәйенсә нимәлер тегәһең икән, ул беҙҙеңке булмай. Ул ниндәйҙер марый булырға мөмкин, я булмаһа Тыва халҡыны булырға мөмкин. Сөнки беҙҙән тыш шул уҡ биҙәүестәрен башҡа халыҡтар да кейәләр. Шуға башҡорттың кейем өлгөһөн эшләйһең икән, иң тәүҙә беҙ үҙебеҙҙең боронғоса булған тарихи кейем өлгөләрен һаҡларға бурыслыбыҙ. Бигерәк матур беҙҙең милли кейем өлгөләре күҙҙең яуын алып тора. Киеменә ҡарап ҡаршылайҙар, аҡылына ҡарап оҙаталар ти. Әлбиттә, килбәт кейемдә. Тик шул сағыулыҡҡа алданып, үҙебеҙҙең башҡорт милли кейемдәренең үҙенсәлектәрен онотмаһаҡ ине. Уралағай, һеҙ бәйләнер урын табағыҙ инде. Дөрөҫ һөйләмәйһең, белмәйһең, өйрәнмәйһең. Кәңәш итеп кенә әйтәм, Альвира һылыу. Йәштәр килһә, эш башлай, ҡарттар килһә, һүҙ башлай. Эштәрегеҙ уң, дөрөҫ булһын, йәштәр. Ярай, шулай булһын. Тапшырыу тамам, һау булығыҙ. Хушығыҙ.